Татарстан сынлы сәнгать музейінің заманча сәнгать галереясында Россия рәсемнәре берлеге әгъзасы Бакый Урманчы бүләге иясе Ринат Әхмәтовның кыйма артында дип аталган гадәти булмаган күргәзмәсе эшли. Тулырак Ләлә Зәйнуллина репортажында. Авыл табигатын күреп үскән Ринатка ялтырауыклы ай, тутыккан тимер элементлары, төнге мәкләр кыры, корылыктан кипкән җир яхшы таныш. Шул ук вакытта боз катламнары белән уратылган төньяк диңгезне заманча стильдә дә сүрәтли ала ул. Булар барысы бергә күргәзмәдә тынычлык, бәхет атмосферасы булдыралар дип билгеләп үтте күргәзмә ачылышында Татарстанның сынлы сәнгать музее директоры Розалия Нургалиева. Күргәзмәдә катнашкан Татарстан президенты аппараты хезмәткәрләре, Дәүләт Советының мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе урынбасары Людмила Рыбакова рәссамның эшләренә соклануын белдерде. Сәнгатьне югары дәрәҗәгә күтәргән шәхесләр буш урында барлыкка килми мөгаен. Әби-бабайлары, әти-әниләренең догалы фидакар хезмәтләре өчен табигать бүләгедер ул. Күргәзмәдә тамашачылар арасында ак яулыгын татарча итеп бәйләгән нурлы йөзле апаның бу рәссамның әнисе икәнен аңлап була иде. Малаемның эшләгән эшләрен күрергә килдем. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, сөенеп килдем. Аллаһка шөкер. Тырыша малаем. Аның эшләгән эшләре минем җөрәгемә ут бирә, яшәр көчемне арттыра. Ринат Әхмәтов декоратив гамәли сәнгать белән 10 ел элек шөгыльләнә башлый. Бу рәссамның икенче шәхси күргәзмәсе. Беренчесе Тассырның 100 еллыгына 100 проект кысаларында Хәзинә галереясында оешкан була. Зәвыклы, ул үзенә бер матурлык биргән. Ул авыл күренешләрендә матур итеп тасвирлаган. Безнең татар халкының милли үрнәкләрен кулланып эшләгән. Димәк, ул татар халкының милли үрнәкләрен аның генетикасында буыннан-буынга килгән генетикасы аша аңа бирелә. Автор күргәзмәдәге әсәрләренә махсус исем куймаган. Тамашачылар картиналарга үзләре исем тәкъдим итә ала. Киләчәктә мин бу проектның картиналар каталогын төзергә уйлыйм. Бер биттә әсәрнең үзе, икенчесендә күргәзмәгә килүчеләр тәкъдим иткән варианты, дип белдерде Ринат Әхмәтов. Әлеге күргәзмәнең тагын бер үзенчәлеге бар. Биредәге рәсемнәр җырлый. Картинага махсус язылган мелодияны QR-код аша тыңларга мөмкин. Аудиотекст авторы рәссамның автордашы Санкт-Петербургтан тавыш операторы Петр Иванов. Үзебезнең татар егетләре менә шундый зур, матур, соклангыч күргәзмә оештырулары белән без чын күңелдән горурланабыз, шатланабыз. Менә мондый уникаль күргәзмә башка милләттә юктадыр ул. Монда татар моңы агыла, күңелгә ял бирә, рухны күтәрә. Ринат Әхмәтовның кыйма артында сериясына тупланган әсәрләрен 29 ноябрьгә кадәр күрергә мөмкин. Ләлә Зәйнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.